Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда атналык күзәтү тапшыруы, студияда мин Лейля Хакимова. Шушы көннәрдә автомобиль йөртүчеләр арасында автомобиль спорты буенча ДАСАФ оешмасы бәйге үткәрде. Тулырак үз хәбәрчебез Гөлнара Сиддикова. Автомобиль йөртүчеләр арасында елда үткәрелүче әлеге чара көндезге 11-дә тантаналы рәвештә башланып китте. Чараны район башлыгы Алмаз Нәзиров ачып җибәрде һәм бәйгедә катнашучыларга теләкләрен белдерде. Уважаемые арчане, сегодня в Арске день особенный. Вот уже второй раз на Арской земле проводится многоборье автолюбителей. Я вас всех поздравляю с сегодняшним мероприятием и желаю вам новых побед, успехов, крепкого здоровья и счастья. Елда оештырылып килә торган бу чара безнең Арчада инде икенче тапкыр үтә. Алга таба Бәйсез дәүләтләр берлеге ДАСАФына 85 ел тулу уңаеннан Алмаз Нәзировка Ради Зарипов юбилей медале тапшырды. Шулай ук ЮХИДИ идарәсенең Арча бүлекчәсе җитәкчесе Илдар Нутфуллин һәм Арча ДАСАФ оешмасы җитәкчесе Ринат Алиевка да бүләк тапшырылды. Тренер Фәрит Минхаиров һәм Арча спорт комплексы җитәкчесе Ринат Гәрәев яшьләрне хәрби патриотик рухта тәрбияләүгә һәм спортның хәрби кулланма төрен үстерүгә керткән өлешләре өчен Татарстан Республикасы Төбәк җәмәгать дәүләт берләшмәсенең рәхмәт хатына ия булды. Республика бәйгесендә 3 кешедән торган 35 команда көч сынашты. Шулар арасында Арча Түбән Кама Чаллыдан 2 команда катнашты. Ярышлар 3 тур буенча үткәрелде. Башта егетләр һәм кызлар юл йөрү кагыйдәләре буенча вакытка тест тапшырдылар. Әлеге бәйгедә безнең Арча командаларыннан Виктория Уваева һәм Рәмис Сиражиев 3нче урынны яулады. Алга таба пневматик мылтыктан ату буенча ярышлар башланды. Әлеге төр бәйгедә дә безнекеләр сынатмады. Егетләр арасында Рифат Гайнетдинов, Алмаз Фазылҗанов, Рәмис Сиражиев 1нче урынны, кызлардан Ләйсән Хафизова 1нче, Виктория Уваева 3нче урынны яулады. 3нче төр бәйге машинаны фигуралы йөртү буенча да егетләр һәм кызлар сынатмады. Командалар арасында Чаллы командасы 2нче, Бөгелмә командасы 3нче урынга ия булса, безнең Арча ДАСАФ оешмасы командасы 1нче урынга күтәрелде. Арча ДАСАФ оешмасы җитәкчесе Ринат Алиев 3 ел рәттән бу ярышларда 1нче урынны алып килдек. Быел да яшьләребезнең сынатмаячагына без ышандык дигән ныклы фикерләрен җиткерде. 1999 президент карары буенча безнең һәрбер районда автокласслар ачу мәсьәләсе каралган иде. Без бу эшкә инде иң беренчеләрдән булып башладык һәм безнең район башлыгы Алмаз Ильичнең ярдәм буенча һәрбер мәктәптә, һәрбер урта мәктәптә әйтәсе килә, бу автокласслар ачылды. Инде аннан соң без 1нче елдан соң автокласс кына түгел, автотракторный класска әверелде ул. Һәрбер мәктәптә мәктәп укучылары мәктәпне бетергәндә тракторга һәм машина йөртү правасын алып чыгалар. Инде бу хәзер 5 еллык шушы автокласслар ачылганнан соң, иң беренчеләрдән без оештырганнан соң бу ярыш безнең Арча районында оешты һәм безнең Арча җыелма командасы без 1нче урынга лаек булдык. Аннан соң инде 2 ел рәттән Нырлат командасы Нырлат районында булды. Шулай безнең Арча җыелма командасы, ДАСАФ командасы 1нче урынга лаек булды. Менә инде бу ел яңадан безнең бу ярыш Арчага әйләнеп кайтты. Менә инде күп районнар инде Арчада үткәрик, Арча җайлы, Арчада матур. Безнең инде былтыр инде август совещаниесендә булганда бөтен республиканың теге главалары килеп, анда югары түрәләр килеп карап, алар шатып киттеләр. Шуңа күрә бу ярыш тикмәгенә бездә булмады.
Енді біз bu yarışqa бигрәк ныклап тұрып әзірлендік. Ике команда біздің Дасаф командасы һәм автошкола командасы қойдық. Һәм ике команда да біздің бұл ярышта бірінші орынға лайық болды. Иң авыры ярышта катнашучыларны сайлап алу булды дип сүзен дәвам итте Ринат Захит улы. Быел катнашкан командаларга Шушмабаш 5 номерлы гимназия педагогия көллияте укучылары кирде. Алар бердәмлеге, тырышлыгы белән быел да беренче урынны беркемгә дә бирмәдек. Ярышка укучыларны әзерләгән тренерларга да рәхмәт сүзләрен җиткерде ул. Тренерларны әйтеп китәсе килә. Шушмабашта безнең Шаймарданов Әнис бик матур әзерләде. Инде шул ул Нурлат Кабаргашта команда сатты. Шуннан соң инде безнең автошкола командасы монда Хакимов Ринат, Валиуллов Ленар һәм шулай Галиев Рустам. Буларның инде бу команданы әзерләгәндә бик нык тырышлыкларын күрсәттеләр. Яңадан да нәрсә әйтәсе килә. Бу безнең спортсменнарыбыз һәр вакытта да үзләрен 5-нче гимназия, 2-нче мәктәп, педучилище укучылары булар бик актив катнашып, инде бу ярышта үзләренең өлешләрен керттеләр. Быелгы елда инде почти шушы егетләр, кызлар безнең полиатлон ярышы булды иде Казанда. Анда да без беренче урынга лайык булдык. Монда инде Михаилов Фәрит Фатхиевичнең, Загидуллина Русмаевичнең тренерларын ниләре тырышлыклары зур булды. Шулай республика буенча ату ярышы булды. Анда да безнең приз урынны яуладылар егетләребез, кызларыбыз. Соңдан нәрсә дип әйткән. Бу инде район спортсменнарына, район тренерларына бик зур рәхмәтлебез. Әйтәсе килә, киләчәктә дә без санатмаска тиеш булабыз. Мондай ярышларга пневматик мылтыктан ату ярышын кертү. Беренчедән, яшьләргә хәрби патриотик тәрбия бирүдә зур роль уйнаса. Икенчедән, егетләрне хәрби хезмәткә әзерләүнең бер өлеше булып тора. Әлеге ярышлар ахырында җиңүче командаларга медаль һәм грамоталар, Татарстан Республикасы Дасаф идарәсе әзерләгән бүләкләр тапшырылды. Гөлнара Сиддикова, Раушан Набиуллин, Эльвир Тимашев, Арча телерадиокомпаниясе атналык күзәтү тапшыру өчен. Эсен кибете каршында ярминкәләр дәвам итә. Чираттагы ярминкәне үз хәбәрчебез Гөлназ Нагыймова күзәтте. Ярминкәләрне райондашларыбыз көтеп ала. Шулай булмыни. Мондый чаралар таныш-белешләрне очрату кулай бәядән товар алу гына түгел, чыпчын бәйрәм рухында узулары белән аерылып тора. 26 апрель көнне Эсен кибете янында узган нәкъ менә шундый чираттагы ярминкәдә шәхси эшмәкәрләр, оешма предприятие, уку йортлары һәм башкалар катнашты. Биредә җаның ни тери шул үстерелгән чебилләр, яшелчә җиләк-җимеш, тәм-том, төрле төрдәге бал, таза ит һәм башкалар бар иде. Шулай да ярминкәдә төп игътибар бакча кирәк-яраклары, чәчәк яшелчә орлыклары һәм үсентеләргә бирелгән иде. Ленар Әхтәмов ярминкәгә махсус балык бистәсеннән килгән. Ул райондашларыбызга төрле чәчәк, яшелчә орлыклары, декоратив үсемлекләрне сатуга тәкъдим итә. Ассортиментында 24 сорттагы роза, хәтта зәңгәр яшел төсләрдәгеләре дә бар иде. Монда бер 4 ел киләм. Рафил Рәисович безне беренче ярмаркада күргәндә чакырып китерде. Ленардый безгә дә Арча халкына да матур чәчәкләрегез белән, матур ырлыкларыгыз белән, яхшы суганнарыгыз белән шатландырып китәрсез әле дип Казанда выставкада булганда безне чакырды. Менә без Аллага шөкер 4нче ел киләбез. Халык бик шат. Безнең чәчәкләрдән дә менә хәзер без озакламый киләбез 1 еллык чәчәкләр белән. И бу 1 еллык чәчәкләр анда нинди генә чәчәк юк. Петуниялар да бар, анда сальвиялар да бар. Арчаның дөресен генә әйткәндә бер 30-40% без тәэмин итәбездер дип уйлыйм. Алмаз Аминич үзе дә килеп безнең агачларга нәрсә бирде, бәя биреп китте. Агачларыгыз бик матур диде, дөрес тоткансыз диде. Шуңа күрә без шат. Арча халкы да шаттыр дип уйлыйм. Ишнарат авылыннан Миңнуллина Рәфидә апа да күп еллар ярминкәләрдә сату итә. Әлегесе дә башкаларыннан калышмый, халык товарларына бик теләп ала дип ассызыклады ул. Ярмаркада сатарга киләбез. Кешеләр яратып алалар, сыйфатлы свежий итләр. Әйе, ярминкә гөрләй. Һәркемнең дә әлеге чарага карата үз фикере, үз теләкләре бар. Ярминкәләр атнасайын булып торса да әйтмим. Кирәк кешеләр товарларны алалар. Кешесен бик файдалы.
Гел булып торсын ярминкалар. Орша гырлап торсын. Шулай дип яшәп торыйк. Теләгән кеше кайнар чәй тәмле каймактан авыз итте, дәртле көйләргә кушылып бии дә алды. Гөлназ Нагыймова, Равшан Навиуллин, Эльвир Тимашев атналык күзәтү тапшыру өчен Арча шәһәре. Есть два способа формирования фонда капитального ремонта. Первый – сделай все сам. Собери собрание собственников жилья, открой специальный счет одного дома, определи необходимые виды работы и материалы, выбери подрядчика, составь смету, контролируй весь ход ремонтных работ. Второй – поручи все сделать региональному оператору. Собери собрание собственников жилья, выбери регионального оператора, прими решение по факту выполненных работ. Сформируй фонд капитального ремонта и начни экономить на коммунальных платежах. Твой дом требует капитального ремонта. Сломалась дверь? Устал ходить пешком? В подвале образовалось Черное море? Сделай капремонт. Отчисляя каждый месяц средства в региональный фонд капитального ремонта, ты превратишь свой старый дом в новый. Будут установлены общедомовые приборы учета на воду, тепло и электроэнергию. Отремонтирован лифт, фасад и укреплен фундамент. Сделай свой дом новым. Охотишься на лягушек в собственном подвале. Лифт со скрипом ходит только до второго этажа. А через крышу дома весело пугать голубей. Региональная система капитального ремонта. Она позволяет починить крышу, установить новейшую вентиляционную систему, утеплить фасад, укрепить фундамент, установить общедомовые приборы учета и отладить всю инженерную систему электро-тепло-газоводоснабжения. Региональная система капитального ремонта. Достойное жилье, надежный капитал. Холодное сырое утро в собственной ванной, дырявые трубы, текущий кран и ужасное настроение из-за нехватки денег. Надо экономить. Приведи в порядок сантехнику. Почини кран и трубы. Поставь приборы учета на холодную и горячую воду. Плати только за то, что потребляешь, а не выливаешь. Твой старый дом требует капитального ремонта. А в новом много проблем. Решение есть. Региональные системы капитального ремонта. Ежемесячно откладывая небольшие деньги региональному оператору, ты получаешь отремонтированный дом, уютный двор, чистый подвал с современным энергоэффективным оборудованием. Сегодня за общий счет отремонтируют твой дом, завтра соседский. В результате выиграют все. Вы являетесь субъектом малого или среднего предпринимательства? Хотите возвращать или экономить до 5 миллионов рублей ежегодно? Не требуется составлять бизнес-планы и сметы. Вы можете рассчитывать на поддержку правительства республики. Просто придите с заявкой в Министерство экономики или Центр поддержки предпринимательства в ближайшем районе и получите субсидию по одному из направлений. Участие в программах поддержки предпринимательства – ваш путь к успеху. Заявляйтесь! Узган шимбәдә Татарстан Республикасының Ичке эшләр министрлыгының ЮХИДИ бүлеге җитәкчесе Рифкат Минниханов Орчага килде, тулырак алдагы минутларда. Башта ул ЮХИДИ идарәсенең Орча бүлекчәсе хезмәткәрләре, участок инспекторлары белән очрашып сөйләште. Халык судында, прокуратурада булып, юлларда иминлек сагын яхшырту буенча яңа ысуллар турында сүз алып барды. 11 сәгатьтән 12 сәгатькә кадәр юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итүгә кагылышлы сораулар буенча гражданнарны кабул итте. Әңгәмә барышында Рифкат Нургалиевич гражданнарның күбрәк нинди сораулар белән мөрәҗәгать итүен һәм мондый очрашуларның кайсы районнарда күбрәк үткәрелүе хакында сөйләп узды. Якын районнарда күбрәк, инде зур шәһәрләрдә ешрак һәрбер районга тикле барып җитеп булмый. Барыр без теге бу кабул итү турында информацияны бирәбез инде газетларда, радио, телевидение, шуның өчен калган районнардан да килергә мөмкинлек бар. Казанда атнасаң кабул ителә, шуның өчен Казанга да килер.
Абылай бірінші бір кішіге келгенше, бір кіші яна кесе жайларақ бұла бетінде. Біз иншаллада бек көп халық қабыл етілі барғаш енді Нижнекамский, Әлмәт әзірек, шоң үшін міне көбірек зор шәһәрлерде қабыл болды. Көбірек yol халакеті турында сөз бара, ең біріншіден. Екіншіден, бұл күнде қазір машинада кузовын алыштырсаң, машинаның тіркеп болмай. Ол яңа өзгеріштер, шоң үшін закон негізінде бізден тіркеп аламыз. Көп кіші еленген, ол сұрау шешіледір елік. Бұл күнде бізден шеше алмаймыз. Шоң үшін шондайрақ көбірек сұраулар келіп шыға. Бұлай іш бойынша, не бойынша біздің қызметкерлерге зарлану андай сұраулар әз, жоқ. Көбірек міне шондай сұраулар. Көбірек ел халакетіне ләгіп, кішінің проблемасы тұла страховайларға мәнді екінші қатнашушыға шондай сұраулар. Иң көп халакетлер билгеле булганча тизлекне арттырудан килеп чыга. Видеофиксация приборлары куюлуга карамастан бу мәсьәлә әле дә киләне бетә алмый. Сөйләшү барышында да нәкъ менә шуның хакта сүз алып бардык. Хәзер уртача тизлек буенча системалар бар. Анда бар нидер безнең аварийный участокка куела дип әйтик тә, шуның өчен ул барыбер теге аның юл кагыйдәләренә жазаға тарту үшін, тезлікні арттырақ барып жазаға тарту үшін бір рунда ана түгел, ол қайдыр участок өтерге тиіш. Шон үшін міне біз ойлаймыз, аның нәтижесі әйбәтрәк болар деп қараймыз. Бұл күндәге верификация қарағанда. Орша үзәгенә светофор кую әлеге мәсьәләне кем хәл итәргә һәм кемгә мөрәҗәгать итәргә турында да сүз булды. Районның әзірек мүмкіндігі болса, аны республика көлемінде, Россия көлемінде ол финансын арттырға бола. 50-50 долевой части деп, шоң үшін андай мүмкіндік те бар. Оның үшін барыбір муниципаллар өзәрі нейіндер финанс табырға тиеш. Бұлмыше, мұнда орында бұл сұрауны әзгене шешмеші, үстен ерден болашақтыр. Финансияға. Әңгәмә барышында Рифкат Нургалиевичка билгеләнгән тизлекне 20 км/сәгатькә кадәр арттырырга рөхсәт итүне сез хуплыйсызмы дигән сорау белән дә мөрәҗәгать иттек. Европа күләмендә 1-2 километрга бирелә. Прогрессия дип 1-2. Күп шәһәрләрдә 50 километр. 51-52 белән барсаң, сине уже жазаға тарталар. Безнең шәһәрләрдә, районнарда 60 километр, теркәр өчен 20 километрдан артыграк кирәк. Ул 81-82 километр сәгатенә. Шуның өчен менә шәһәрләрдә 50-51 белән йөриләр. Безнең шәһәрләрдә 80-81 белән йөриләр. Шуның өчен менә нәтиҗәсе инде бу көндә безнең күп юлда җәяү йөрүчеләргә наязлар, шуның өчен аның саны артты. Менә 1 сентябрьдә ничек менә бу 20 километрны көткәч, һәрбер юл халакәтне анализируйсаң, күренә барыбер менә бу тизлек арттыру барыбер аның нәтиҗәсендә юл халакәт саннары артты. Бу көндә сентябрь ахырында. Шуның өчен тискәре. Ләйлә Хакимова, Равшан Набиуллин, Эльвир Тимашев, атналык күзәтү өчен. Бик шагыйребез Габдулла Тукайның тууына 128 ел уңайыннан районыбызда бик күп төрле чаралар булып узды. Тулырак алдагы минутларда. Милләтебезнең йөзек каршы бийек шагыйрь Габдулла Тукайның тууына 128 ел уңайыннан быел да 27 апрельдә Орча төбәгендә зур тантана булды. Орча җире танылган шәхесләрне кабул итте. Әдәбиятыбызны һәм телебезне үстергән дахи шәхеснең олы юбилеен Орча халкы зур хәзерлек белән югары дәрәҗәдә үткәрде. Әлеге көнне ширек гасырга якын тукталып торган йөгерү буенча марафон яңадан торгызылды һәм старт алды. Марафон хакында безгә тулырак яшьләр эшләре спорт һәм туризм бүлеге җитәкчесе Зинур Сәгыйтов сөйләде. Орчадан Кызылайга йөгерү ярышы була. Монда бу безнең ачык ярышлар дип игълан иттек. Маралары бар.
Baltaş rayonundan kildiler, Kazan'dan kildiler. Hazır yaş bağlar, 9. klasına kadar bağlar 10 kilometreye yürüyorlar. Uzaklar yürüyorlar. 24 kilometre var. Master sportlar var, Kazan'dan kildiler. Özümüzde baktığımızda biatlon Maktabında İjevski'de şöyle ne oldu işte bizden yaşlarına dağında bana iki şey zor katabı. Marafonda qatnaşучылар da büyük şairni donladı, hatta To'qay marafonun respublika ko'lamida tanıtу haqında uylandılar. Şunda qatnaşучыларның birisi Tatarstan Яңа Гасыр телеканалының алып баручысы Данил Гыйниев. Марафонда мындан соң тапкыр нак 25 жыл элек йөгергән идем. 23 сынып курсында. 25 жылдан соң кабат кайттык. Ул вакытта без әле 10 чакрымга йөрттеләр. Быел 20-кә барып карыйбыз. Максатлар зурдан. Dilek buna bu To'qay marafonun respublika ko'lamida tanıtу. Çünkü ko'p turli marafonlar var. To'qayniki birovgina ham ul tanılı bo'ladi. Shunda Tatar yigitlari rayonlardan gana түгел, Татарстандан gana түгел, chet ellardan kelajakda yugurib o'tqarlar deb o'ylayman. Yazgı günün quyoshli ham motor buluvi marafonda qatnaşучыларның keyiflerin tog'ida ko'tardi. Şairning g'imiri de bit tabiatning yoz faslı bilan beylangan. Ul yazgı taşular gürlep akkan şaqta жылы quyosh nurlari bilan Tatar dünyası jonlana boshlagach tugan ham go'yo o'z xalqining tarixiy yozmishida bor edik yozni, yo'ngarishni, mangi yashayishni gina gavdalantirgan. Былтыр shuralilari qora o'rmonlari bilan tilga kirgan Яңа Qirlayda marafonchilarni rayon boshlig'i Olmaz Nazirov qutladi. Jinguvchilarga bo'laklar topshirdi. 24 kilometrga yuguruvda birinchilikni oluvchi Orshadan Inji G'izzatova ham Adil Mishipov jinguning baxtli mezgillari bilan bizning bilan da o'rtoqlashdilar. Birinchi topqir участвовать etdim. Bek yaxshi bo'ldi, ko'ngilli bo'ldi, aybat bo'ldi. O'tgan kishilarga bek zo'r rahmatliman. Bu bo'yi mana bu соревнованиеga deb hozirlandik. Mana o'zi mana hozir shu hozirlanuvlar mana chiqdi mana bu соревнованиеda. Natijasi. Маршем 10 километров только. Вот 10 километр менің стабильным тренировка. Күн сайын 10 километр. А 24 мен бір тақпырдай жүгіргенім жоқ еді. Жоқ. Жеңіл болды. Татар халқы яшәгәндә аның теле һәм милли җаны исән булганда, милли шигърияте, милли моңнары яңгыраганда, бөек шагыйребез Габдулла Тукай яшәячәк. Тукай иҗатының бәрәкәтле орлыклары безнең күңелләрдә урын алып, безнең акылда яшәвен дәвам итә. Лейла Хакимова, Равшан Набиуллин, Эльвир Тимашев, атналык күзәтү өчен. Hürmetli televizor qarovchilar, atnalık күзәтү тапшыруы ахырына якынлашты. Эфирыбызны алга таба агым тапшыруы дәвам итә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Эш сәфәребез иҗат төркемебезне Кенәрнең үтә дә затлы, зыялы гаиләсенә Халитов Рәгыйб абый белән Фәния апаларга алып китте. Ераклардан кайткан туган тумачаларны каршы алгандай дустана күрешү, ихлас сөйләшү. Районыбыздагы матур традиция, өлкәннәрне түгәрәк дата, юбилейлары белән котлау да өлкәннәр күңеленә хуш килә. 90, 95, 100 яшьлек гомер бәйрәмнәрен, юбилейларын үткәрүче өлкәннәрне тәбрикләү һәм бүләкләү матур традицияга әйләнде. Ул көнне дә кунаклар Рәгыйб агага 90 яшь, Фәния ханыма 85 яшь тулу уңаеннан килгәннәр иде. Иң беренче котлау сүзләрен Орша район башлыгы урынбасары Осина Любовь Михайловна җиткерде. Сезгә. Менә Мәскәүдән килгәндә, безгә бу аппарат президенты җиткерә. Вот шулай. Аннан соң чисто символически менә әзрәк күчтәнәш менә монда.
Чтобы ночью всегда было тепло. Халитов Рәгыйп Усман улы 1924 елның 25 апрелендә Каратай авылында туып үсә. Гади колхозчылар гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә ул. Гаиләдә яшьтән тормышның авыр мизгелләрендә чыныгып, югалып калмаска өйрәнә егет. Ул арада 18 яшь тула. Бу 1942 елның дәһшәтле Бөек Ватан сугышының икенче елы була. Рәгыйпне һәм районнан тагы 7 егетне 2 сентябрь көнне военкоматка чакыралар һәм озатып та җибәрәләр. Днепр елгасы буендагы каты сугышларны, Украина хәрәкәтен, Молдова, Карпат тауы итәгендәге яссы Кишинев операцияларын часть исемнәре айы, көне белән сөйли Рәгыйп ага. Бүген кичергән кебек, Ходай күрергә язмасын. Ветеранның йөрәгенә уелган ахрысы бу даталар гомер узгачта жуелмый, мәңгелек яра, мәңгелек җәрәхәт булып әрни. Яссы Кишинев операциясын уңышлы тәмамлаган өчен Забаевые заслуги медале белән бүләкләнә Рәгыйп Усман улы. Дошманның 21 дивизиясын шылгап алалар алар. 1945 елда Рәгыйп ага урнашкан часть Будапешт шәһәрен азат итә. Менә шул вакытта аңа 2нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены бирәбез диләр. Ләкин солдат орденны ала алмый кала. Бу сугышта ул яралана һәм Югославиядә 1 айдан артык госпитальдә дәвалана. Дәваланганнан соң ул кире фронтка, частька китәргә сорый. Әмма аның яралануы көчле була. Аны Россиягә озаталар. Әнә шулай сугышның уты яндыра да, кидерә дә 21 яшьлек Рәгыйпне. Хәер, аның афәте күпләрне изалады. Михнәтне тылдагылар да байтак татыган. 1946 елны Рәгыйп абый военкоматка килеп орденын эзләтә һәм аңа Будапешттагы операция өчен бирелергә тиеш орден 15 көннән кайтып та җитә. Төзәлеп бетмәгән яралар да кабат әрни һәм ул Казанда кабат 2 ай дәвамында шифаханәдә ята. Дәваланып кайткач аны Апаз мәктәбенә физкультура укытучысы итеп билгелиләр. 1947 елны Мирҗәм мәктәбенә мөдир итеп куялар. Илдус авылында мөдир була. Урта Ашытта кабат физкультура укыта ул. 1949 елда аны физика, математика курсларына җибәрәләр. Укып кайткач югары ырыга физика, математика укытучысы итеп билгелиләр. Аннан соң Ранога инспектор итеп куялар һәм 1959 елда инде Рано мөдире Халитов Рәгыйп Усман улына РСФСРның халык мәгарифе значогы бирәләр. Төзелешен алып барып 400-дән ничә бала тәрбияләп чыгаруга җитәкчелек иттем мин. Корпус төзедем, физзал төзедем. Хезмәт зданиесе төзедем. Хөрмәте шуңа күрә. Шулай. Рәгыйп утырыйк әләйдә. Әтиәниләрнеке рәхмәтле. Балалар рәхмәтле. Авыл советына сайлап куйдылар мине җитмәсә. Уй, ансы 220 орынлык культура йорты салуда бул җитәкчелек иттем. Яшьләр рәхмәтле. 94 елдан 2001 елга кадәр 7 ел буе мәчет төзелеше белән җитәкчелек иттем. Өлкән кешеләр, динле кешеләр миңа бик рәхмәтле. Менә шуларның рәхмәте белән яшим мин. Операция ясаган врач мин безнең мәктәптә укып чыккан җегет Әнвәр. Нуфальч. Менә укытучысын чакырып коридорда әйтә: "Рәхим, Фәния Рәхимна, авылга алмагыз, Рәгыйп Усмановичның 3-4 көнлек гомере бар" диде. Менә шуннан бирле яшим бит әле. Ашу чыгарды да. 6 ай ярым яттым больницада. Әйдә. Әле дә тик торуны белми. Әйтерсең, Аллаһ Тәгалә аны бары игелек кылу өчен дөньяга тудырган да, сугыш утыннан саклап, исән имин кайтарган. Әйтерсең, син кирәк әле бу дөньяга, кешеләргә изге гамәл кылу өчен дигән. Бик менә Иван Игнатьевич булганда бик матур сүзләр әйттеләр. Бик матур фикерләр әйттеләр. Безнең Рәгыйпнең дә, минем дә эшчәнлегебез турында
шул кадәр дөрес сүзләр әйттеләр анда. Аны бит анды бөтен кешегә бит сүз алай әйтеп булмый. Каратай мәчете төзелешенә биргән 5000 сумын, зиратны әйләндереп алу өчен биргән 50 меңен, ул әби бабаемнар, әти әниемнәр, авылдашларымны рухы өчен хәер дип саный. Инде хәзер мин язмышыма рәхмәт укый башладым. Тирә-ягыбызда нинди акыл ияләре, нинди зыялы кешеләр яши, һәм шөкер, мин алар белән аралашам. Сүзебезне гаилә турында, хәләле Фәния апа белән 62 ел тигез тату гомер итүләре турында башларга вакыт бугай. Хәләле янында ара-тирә сүзгә кушылып утырган Фәния апа да, сабырлык ике кешегә дә кирәк, икең дә сабырлыкны аңларга, вакытында бер-береңне кичерә белергә кирәк ди. Хәер, аларның бер-беренә үпкәләшү, кинә тоту кебек гадәтләре булмаганда, шулай булмыйча, 41 ел балаларга белем биргән мөгаллимәнең холык-фигыле, бар гадәте иренә яраклашу, аңлап, санлап яшәү булган. Үрнәк булып. Ничек итеп тормыш алып барырга, ничек итеп ир белән хатын арасында мөнәсәбәт булырга тиеш, кеше ничек итеп хезмәт итәргә тиеш, ул миңа өлкәннәр үрнәк булалар. Нәрсә, өлкәннәрдән нәрсә алды? Үрнәк аласың. Үрнәк алдылар. Тропоход, уйдем пред рассветный туман. Споем веселье, пусть нам подпоет седой воевой капитан. 1929 елның 9 апрелендә Күлтәс авылында дөньяга килә Халитова Абдуллина Фәния Рәхим кызы. Мәктәп еллары, аннан соң укытучылыкка уку. Хәер, Рәгыйб абый ягында да, Фәния апалар ягында да укытучылар күп, династия дисәң дә ярый. Укытучы, җырчы. Мин Фәния апаны Арча шәһәрендә үткән Балкыш фестивалендә сәхнәдә күргән идем. Нигә җырчы булып китмәдең дигән сорауыма ул горурланып, сайлаган һөнәремне яраттым, яратып башкардым. Ә җырны мин әле дә җырлыйм ди. Әйе, җырдагыча матур гомер итәләр. Бергә узган гомер юлларына канәгать, балаларына, дус туганнарына рәхмәтле алар. Безгә бәйрәм ясаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Yok, siz bit заслуживаете, ручать мышли. Минаха Ашимали. От души поздравляю вас с юбилеем. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Менә Мәскәүдән чинап, Мәскәүдән килгән бу. Безгә аппарат президентка җибәрәләр. Ел яши аласы ала бирсә, яме? Язмышның төрле сынауларын уза бу ике шәхес. Кайгы хәсрәтләрне дә шитләтми, газиз улларын югалталар алар. Әмма бу җирдә, бу дөньяда синеке генә, синең бердән-бер таянышың, терәгең булу, аларны коткара, юата. Берсе өчен икенчесе хәзинә булган бу бәхетле пар әле тагы тигез, матур итеп, балалар, оныклар белән озак еллар гомер кичерсәләр иде. Арча телерадио компаниясе, Рошан Набиуллин, Эльвир Тимашев, Резида Гарифуллина. Апрель бөек шагыйребез Габдулла Тукай ая дисәк тә ялгыш булмас. Ел сайын районыбызда Тукайыбыз туган көне якынлашкан көннәрдә күп төрле әдәби-музыкаль кичәләр уза. Танылган шагыйрьләр, язучылар, галимнәрнең сөекле шагыйребезне олылап, аның туган җире Арчага килүләре дә күркәм гадәткә, олуг бәйрәмгә әверелде. 27 апрель көнне кадерле кунакларны Арча шигендә район башлыгы Алмаз Назиров үзе каршы алды. Язучылар, шагыйрьләр, гармунчылар башкаруындагы халкыбыз көйләре астында татлы чәкчәкләрдән авыз итеп Арча район мәдәният йортында узачак шигърият бәйрәменә юнәлделәр.
Кичә район мәдәният йорты каршындагы халык музыка уен кораллары оркестры башкаруында Габдулла Тукай сүзләренә язылган көйләргә тезмә белән башланып китте. Тамашачы Татар моңы бәйгесе лауреаты Дамир Гасыймов башкаруында тәфтиләү җырын һәм балалар башкаруында Габдулла Тукай шигырьләрен тыңлап хозурландылар. Аллегра бию төркеменең Умырзая биюеннән соң сәхнә түренә район башлыгы Алмаз Назиров күтәрелде. Ул кунакларны сәламләп Габдулла Тукай иҗатының тирәнлегенә соклануын белдерде. Тукай иҗаты ул татар халкының рухы, җаны. Шуңа күрә ул безгә бик якын. Шушы рухны саклау, аны буыннан буынга тапшыру безнең олы максатыбыз. Габдулла Тукайның туган көнен без һәр елны зур дулкынлану белән көтеп алабыз. Шагыйрлеге, намусы, вөҗданы, тугрылыгы алдында баш иябез. Бу олы көнне һәрберебезнең күңеле Бийек Тукай белән илаһи якынлаша һәм аның алдында эшлисе эшләренә фатиха сорый, иҗаты турында уйлана. Тукайдан соң татар шигъриятында зур шагыйрьләр үсеп чыкты. Ләкин Тукай алар күләгәсендә югалып калмады. Татар шигъриятының традициясе бер очы белән ул Тукайда. Тукай ул күпер. Аны берәүнең дә бүгенге көнгә кадәр читләтеп узганы юк әле. Татар әдәбияты күгендә янган йолдызларның иң зурысы безнең мактанышыбыз һәм горурлыгыбыз. Әйе, горурланабыз, чөнки Бийек Тукайыбыз нәкъ менә безнең якларда туып үскән, үзенең иң матур әсәрләрен туган туфрагына багышлап иҗат иткән. Казан арты, Арча ягы, гомер-гомергә, җыр-моңнарга, милли бәйрәмнәргә бай як булган. Монда безнең әдәби сөйләм телебез сакланып калган. Габдулла Тукайның туган җир турындагы әсәрләрендә Казан арты халкының рухы ачык тасвирлана. Ул үзенең туган җирен, Кушлавычын, Кырлайын, Казан артын, аның бай табигатен, серле әкияти урманнарын мәңгеләштереп калдырды. Бу көнне Орчабызга Татарстан язучылары белән бер рәттән Төркия, Азәрбайҗан, Әрмәнстан, Кабардино-Балкар, Кыргызстан язучылары да килде. Татарстан язучылар берлеге рәисе Рафис Кырбанов үз чиратында кунаклар белән таныштырып узды. Сәхнәгә күтәрелгән язучылардан Азәрбайҗан язучылар берлеге рәисе Анар Рзаев, Карачай-Балкар шагыйре Юруслав Булатов, төрек язучысы Усман Чавиксой, Казакъстанда гомер итүче милләттәшебез Рауил Гызаиров орчалларны сәламләп үзләренең шигырьләрен дә укып уздылар. Azerbaycan yazıcılarından size çoklu salamlar getirdim. Дорогие друзья, я счастлив побывать на малой родине великого Тукая. Арский район – это малая родина Тукая, а большая его родина – весь мир, потому что он принадлежит и татарскому народу, и всему тюркскому миру, и миру вообще. Счастливый поэт с несчастливой судьбой. Несчастья преследовали его с самого раннего детства, когда расстались его родители, когда умер отец, затем мать. Он жил при людях. Он с молодых лет заболел и скончался 26 лет. Это несчастливая судьба. А счастлив он, потому что спустя сколько лет, когда исполняет его песню, на его слова «Тоган биль», все встают и аплодируют стоя. Это счастье поэта. Это самая великая радость для любого поэта, чтобы его стихи, его творчество после его смерти так было бы любимо народом. Күнігіз ақшы болсын, құрметлі жамауат. Балқар тауларынан қызу салам келтірдім сізге. Бек қуанып келгенме. İnanыңыз, biz ата жұртымызда, Балқарияда татар халқының үстінен сөйлешмегелей, татар халқын сағынмағалай, сізні үстігізден, сізні есімізге түшірмегелей, атыңызны айтмағалай, бір күні біз жашамаймыз. Гүлні
İngil düşçügünde seni izlep taphamma men. Alaya rusa canım sen, çurum tapmazçı üsünde. Ol memmeme gülçükleni jukka tergemegen, günü bolup kalır edim gülnü, o canım görmesem seni. Arcay büyük bir ilçedir. Kazan çok büyük bir kültür merkezidir. Tataristan çok büyük bir kültür ülkesidir, kültür yurdudur. Çünkü Tukay'ı yetiştirmişler. Abdullah Tukay çok büyüktür. Da şakırılgan konak, tarih bizni kitip zarıkkan. Göz aldıma kile, babalarım, gürlep turgan Tatar devleti, Simbeke manarası koya, şahit batırlarının şöylesi. Kazan, tarih alanında isen kalgan, kürkem, nık imen. Her yaprağın senin bir yürektir, her bıtağın ya baş iyem. Babalarım benim zatlılar şul, Tatarlarını saklay zatlılık. Kartay mısın, kim yaşarasın, kartayırga senin hakkın yok. Kazan, sen 1000 yıllık imen, emin senin canlı bir. Ömür boyu gel tartıldım sana, bugün mına gururlanıp sende yürüymen. Татарстанның халык язучысы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Разил Вәлиев та оршыяуларның Тукайны зурлауына сыклануын белдерде. Biz bugün Tukayыбыз алдында баш yerге, Tukayыбызга баш ырыга дип килдек. Her bir Tatar kişisi bilgili tili açılganda ana tili bilen açıla. Ana tili degenden Tatar bizning tugan tilimizga bir necha türlü isim bere, bir necha türlü etip ana ata berdi. Ruslarda o bireugina ratno yazık. Tatarda biz ana tili, ani tili deybiz. Tugan til deybiz, hem Tukay til deybiz. Mine bizning ne kadar kaderli iken o bizning tugan tilimiz. Bilgili bizning hemmemizin de tili tugan vakitte, doğu indi bişikten çıkan vakitte, tepi yeri başlaganda ana tilimizde açıla. Ondan sonra biz bilgili mektepke varıp, tugan tilimizde bilim ala başlayız. Eğer de mektepler olsa, andi bulgan yerlerde. Ondan sonra biz Tukay tiline kirip gitemiz. Tukay tili ol iskeç zor büyük til. Ул хакта бик күп итеп сөйләп булыр иде. Мин Тукайны билгеле инде бишиктән үк тыңлап, туган теленә тыңлап үстем. Менә безнең Азәрбайҗанның атаклы шагыйре әйтеп үтте. Туган теленә басып җырлаган халык бу инде зур халык, бийек халык. Ул бер кашында югала торган халык түгел, аның теле мәңгелек дип әйтте. Улар монда гына түгел, бөтен җирдә кичә Казанда да әйтте. Мин Тукайны күп бер дәрәҗәдә мәктәптә укыганда аңлый башладым. Ondan sonra yukarı yurtlarında okulda tağında anlayı başladım. Ama lakin Tukay'ını anlayıp bitirip gene bulmayken. Tukay iskitkeş zor, iskitkeş büyük. Mene onu okugan sayın, gün sayın, onu gün sayın yanıdan ıryanıdan açıp barasın. Şuna göre Tukay ömür boyu bizden bilen birge bulurga tiyiriş. Кичә барышында район мәдәният йортының егетләр вокаль ансамбле шушы яктан, шушы туфрактан без җырын, Ләйсән вокаль ансамбле Тукайлы туган ягым, Булат Бахтияров, Олуг Казан, Раил Бакиев, Илкәем, Илзира Сиражетдинова уйнап җырлашык әле дип исемләнгән җырларын башкардылар. Чара кысаларында Орча районының Габдулла Тукай премиясе лауреатлары да билгеле булды. Аларны район башлыгы Алмаз Назиров бүләкләде. Шигърият кичәсе соңында Орча педагогия киллияте вокаль ансамбле башкаруындагы туган тел җырын тамашачы аягүрә басып тыңлады. Районыбыз кунаклары Орча үзәгендәге халык шагыйрьләре һәм язучылары һәйкәлләренә чәчәкләр куйдылар. Һәйкәлләр янында без Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, тәрҗемәче Фатих Котлы белән әңгәмә кырдык. Аның Габдулла Тукайның күп санлы шигырьләрен тәрҗемә итеп төрек укучысына җиткерүен белдек. Мен Türkiye'de jurnalda Tokay Türkçe yazgan, Türkçe anın Osmanlı Türkçesinde yazgan ondan artık şiiri var. 1905 yıllar, 7. yıllar tiresinde millete, gulumun bakşasında, iyi kalem, derdiment değil miyim hem başkalar.
Şul hakta benim çıktı. Hem Kazan'da Jin fonda çıkargan 3 ekiyet kitapta Şüreli, Peşen Bazarı yahut Yana Kisikbaş hem Kece bilen Sarık eserlerin Türkçe tercüme ettiğilerinin birisi bulduk. Hem Türkiye'de şulay Türkçe yazgan şiirlerin bastırdık neydi jurnalda. Ebi yağından, ebimnin ebisi demindi. Bizde Tatarlı degen avul var idi. Bugünküsüyle Tatarlar yok, lakin ismi Tatarlı. Demek kaçanda bulsan da Tatarlar yaşayan degen söz. Dikmege şol isim tağılmagan. Belki vardır, mümkün. Siz Tataristan'a köçüp kayttınız mı? Eminliğinde Tataristan'da okudum. Alaboğat'ta Tatar dili edebiyatı bölümünü tamamladım. Biz büyük bakıtlı okutuşularga ilektik. Halil Selimov merhum, Nimet, Elfine Sıfatü Linalar okuttu. Bizden köngülleri bizge Tatar dilinin ne mehabbetini alar saldılar deb ayta alam. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Казакъстанда гомер итүче милләттәшебез Рауил Гызаиров Орча төбәгендә күргәннәрем, ишеткәннәремне Алматада яшәүче милләттәшләремә җиткерәчәкмен дип сүз бирде. Алматада яшим. 66 елларда мин Минзәлә шәһәрендә драм театрда эшләгән вакытларымда ул якларда булдык та берничә иптәшләрем белән шунда калып калдык без. Һәм татар ансамбле кырдык яшьлек дигән. Менә шулай андагы күп милләтләрнең соравы буенча инде ул вакытта ул 400 меңгә якын татар иде Казакъстанда. Алар инде ялварып сорагач, яшь вакытыбыз шундый. Ул шундагы милләттәшләребез ул вакытта да хәзер дә үзенең моңына, үзенең сүзләренә ишетергә моңланып яшәгән вакытларында җырга сусап без калдык та менә гомерем шунда багышланды инде. Хәзергә хәтле шул ансамбльләр белән шөгыльләнәм. Эш ансамбль кырдым. Сарман дигән ансамбль белән 25 елдан артык. Аннан тагы да инде менә якташлар ансамблен, хәзер шул якташлар ансамбле инде үзебезнең менә Татарстан, Башкортстан ягыннан килеп адашып калган кешеләр, милләттәшләрем киләләр, бала чагаларын алып киләләр инде. Хәтта инде менә үзем шактый яшькә җитсәм дә, әле һаман шул яшьләрне бераз иретәсем килә, үзләренең телен, үзләренең моңын югалтмасыннар дип. Милләт бит ул ничек дип әйтим, менә кайда гына яшәсә дә татар милләте ул юкка чыгып теге кумга сеңгән су кебек югалып китми. Чөнки аңарда ниндидер үзенчәлекле татар рухы бар. Шуның өчен бөтен килеп калган вакытларда ничек дип әйтим, кыен вакытлар бик күп була. Шуңа чыдап, башка халыклар арасында намысын саклап калып, милләт намысын саклый. Сезгә бик зур рәхмәт. Күңелләрем тулып хәзер кайтып мин әле менә яшь буынны тәрбияләүдә сездә бик зур әһәмият бирәсез икән. Моңа күңелләрем шатланып, күңелем тулып менә кайтканнан соң үзебезнең җыелышларда сөйләячәкмен. Шимбә көнне старт алган агач утырту көне уңаеннан дәвам иткән чаралар кысаларында хөрмәтле кунаклар Орчаның картлар һәм инвалидлар йорты бакчасында агачлар утырттылар. Кояшлы апрель көнендә бу игелекле эшне әдипләр, шагыйрьләр бер тавыштан хуплап алдылар. Эш соңында исә без галимә, текстолог Лена Гайнанованың фикерләрен тыңладык. Абыйсы Рашат Гайнанов белән бергәлектә галимә Габдулла Тукайның 100 еллыгына 5 томлык әзерләгәннәр. Текстология деген фән бар. Ягъни текстологиядә классикларның әсәрләренә комментарийлар, искәрмәләр бирү. Менә шунда беренче тапкыр абыем тарафыннан, Рашат Гайнанов тарафыннан Тукайга бик тәфсилле искәрмәләр белән чыкты ул. 5 томлыкның җыйсаң искәрмәләрен бер томы төзүченеке, 4 томы Тукайныкы булып чыга. Тукайга игътибар бик каты кирәк. Менә хәзер дә Тукайның өйрәнелеп бетмәгән җирләре бар. Мәсәлән, мин хәтта Казандагы музейда да менә моннан да ишетәм, кайтучылар бар. Исхакның Тукайның иң үзәген үзгән моментлар күрсәтелми. Нишләптер алар альбомнарга да бик чыкмый. Аның 11нче елда аның кытын алып жандармерия эзәрлекләү айлары бар. Менә монда ул 11нче елда нигә эшилегә килә. Монда Арча районында эшилегә килә, кардәшендә тора һәм яза. Казанга минем кайдалыгымны әйтмәгез дип, чөнки аңа ишеттергән булалар жандармерия аның эзәрлекле икәнлеген. Ләкин аны бик
зур теге калын досьелар белән суд палатасына кадәр җиткерсәләр дә, ниләрен эшләрен суд палатасы бер айдан җавап бирә. Без аның шигъриятендә ниләр җинаять күрмибез дип. Аны коткаручы бар. Менә мин бик күп еллар аны эзләдем. Суд палатасында кемнәр утыра икән дип әйтеп. Жандармерия документларын яңадан карап, хәзер инде 86 елдан 30 ел вакыт үткән бит инде. Бердән бер аны бик зур бер кеше татар китапларын кысып утырган дип яман аты сатылган Цензор Катанов аны коткарып килгән. Мен аны язып чыгарга телим. Зур итеп менә шул шур жандармерия эзәрлекләү документларын мин музейларда күрмим. Менә шуңа күрә Тукай әле дәвам итә, эшләнергә тиеш дип саныйм. Музейлар да эшләргә тиеш, Тукай буенча без дә эшләргә тиеш, язып чыгарга тиеш. Тукай 27 ел гына яшәсә дә, ул һаман аның юллар арасында укый торган ниләре дә күп. Юллар, ул язган юллар арасында, аның хатларының юллары арасында укый торган әйберләр күп. Гомумән шиксез, Тукай шиксез. Шул Аксакал язучы Альберт Хәсәнов үзенең иҗатын табигатькә, хайваннар дөньясына багышлый. Быел әдипнең 3 нәшрияттә бастырылган 5 китабы дөнья күрәчәк. Китабым чыгарга җыена ала. Быел минем бәхетле елым 4 китабым чыга бер юлы. Законым дөньяда бер нәрсәне үтәргә ярамый. Әрем әсисле дип җылкып ташларга ярамый. Кычыткан чага дип то есть тиреклекне сакларга минем бүтән әсәрләрем шул турда язылган. Бу көннәрдә чыга китабым Чатан бүре баласы дигән. Тукай татарларны берләштерүче бийек шагыйрь генә түгел, гомумән әдәбият дөньясын балкытучы сүнмәс йолдыз икәнлегенә тагын бер кат инанырга гына кала. Тукай иҗаты мәңгелек мирас. Бу бийек шәхеснең якташыбыз булуы без арчалылар өчен зур җаваплылык икәнен аңлаубыз, телебезгә, милләтебезгә булган хөрмәттә чагылыш тапса иде. Гөлшат Моратова, Раушан Набиуллин, Эльвир Тимашев агым тапшыру өчен. Тумасам да, мин бераз торган идем, җирне эзмәс тырмалап, чәчкә идем, урган идем. Авылның һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын яшел үләннәр, һәтфәдә юрган иде.